Май шабу элегиликтен калган зур бейрем, улы күн алдыннан соңғы атнаны май шабу өткергеннер. Май шабу куймага шабуна түгел, бирге туган тумаша күрше тире жыйылышып куймага шашканнар, белен ашаганнар, бир-бирсине булган ачуларын, упкелерин киширишкеннер, бир-бирсине кунакка шакырганнар. Аннары күндүзлерин атлар жигеп, атларын матур итеп кийиндирип, гармончыны алга утыртып, урам әйләнәләр иде. Кететсе дип аталайды ул, май шабу шуңа дип аталгандыр ул. Мин әле менә миңа хәтер, мин инде хәзер 64 яшьтә, мин әле әзгенә хәтерлием. Ат артыннан чапканнарны, бала чагаларын бик утыртырга тырышмыйлар ие. Җырчылар, авыл әбиләре, авыл түтиләре, авыл яшьләре берничәшәр атка утырып, кететсе ителәр иде. Кететсе дип атыйлар иде. Имам Мария түтәй. Кететсе дип, кететсе. Менә май шабу дип шуңа аталгандыр ул. Шабу, нәрсә соң ул шабу? Менә атлар белән шапканнар, бәйләм иткәннәр, җырлашканнар. Бала чаганы бик утыртмыйлар, без атлар артыннан шабышадыр. Ат бушаса атка утыра ул. Урамны берничә мәртәбә әйләнеп чагалар ия. Коймагыз бик тәмле булган, свет биреп Бергә кич утырыйк, бу йортка. Исәнлек, саулык телик, татулык телик, аш тулы булып, өстәлләре мул булып, исән сау яшәсеннәр. Иртәгә коймага ашарга безгә килерсез. Рәхмәт.